безне тудырып үстергән, яшәргә көч биргән, кирәк чакта юаткан, файдалы киңәш биргән. Без әти-әниләребезгә гомергә бурычлы. Сезнең улларыгыз, кызларыгыз олы тормыш юлы сарасында торалар. Сезнең хәер-фатихагызны алып киткәндә генә безнең юлларыбыз уң булыр. Кешенең үз гомерендәге иң якты көннәрен үзенең иң якын кешеләре белән үткәрәсе килә. Бүген дә шулай безнең яныбызда сөекле әниләребез. Дөньяда тагын кем бар микән? Безнең кайгыларыбызны, безнең шатлыкларыбызны үзенекеннән дә артык күреп, без дип янып яшәүче кеше. Кадерле сөекле әниләребез, сезне рәнҗеткәннәребез өчен сездән гафу теләбез. Бу сүзләрне бик сирәк әйтсәк тә, без сезне бик яратабыз. Рәхмәт сезгә. Безнең беренче көнебездән башлап, безнең сулар һавабыз өчен, без дип йокысыз үткәргән төннәребез, кылган дуаларыбыз, агарган чәчләрегез өчен, алдагы көннәрегездә безнең өчен горурланып яшәргә язсын сезгә. Без сезнең алдыгызда башыбызны иябез. Әткәй, иң газиз кешем, дөнья яктысын сез биргәнсез. Гомер юлымда фәрештә булып, бер Худайдан ахры килгәнсез. Әткәй, сез минем тормышым, терәгемсез тормыш юлында. Сөюем, хөрмәтем, йөрәгем рәхмәтем, чагылсын сезгә бу җырымда. Ашкынабыз ерак юлларгабыз, яулар өчен күбрәк җиңү, дан. Юлда безне балалардан саклар. Әмин, синең хәер-фатихаң. Шунсыз җирдә яшәү мөмкин түгел. Шунсыз булмас иде безгә сан. Туган көннән алып гомерлеккә кирәк әни хәер-фатихаң.